уникальный праздник, который мы проводим раз в году. Да, он дается очень тяжело, потому что это бессонные ночи, это такие вот жаркие погодные условия или, наоборот, дождь. Но мы рады, что мы это делаем, потому что мы дарим городу праздник, которого нет нигде. Это семейный фестиваль. Есть детские праздники, есть взрослые. Семейных праздников очень мало. И мы приглашаем наших гостей сюда, чтобы они получили удовольствие от общения друг с другом. И самое главное, это наша благотворительная акция «Дети детям», в ходе которой мы помогаем больным деткам стать чуточку ближе к выздоровлению. Мы помогаем 2 года подряд уже дому Рональда Макдоналда. И все, кто приходит на праздник, понимают, что покупая вату или прыгая на батуте, они помогают деткам. То есть мы воспитываем в наших малышах желание быть полезными, желание заботиться о ком-то, желание проявить внимание к тем, кому сейчас тяжело. Бер яктан ничек дип әйтим, кызганыч теге әти-әни, кайбер әти-әниләр шул авырый торган балаларын ташлап китәләр. Ул бик начар әйбер ташлап китү. Аллаһ Тәгалә ничек биргән ата-анага баланы. Шулай булырга тиеш, шулай язган. Аны бер ишетәмез. Менә күпме миллионнар акча китә менә операцияләргә, ниләргә, күпме ниләр. Аллаһ Тәгалә ничек язган, шулай насыйп булачак. Вот. Алла ничек ярата бит инде. Шулай аларга түземлек, исән-сау булсыннар, авырмасыннар. И, конечно же, наша хорошая подруга театра праздника «Браво», друзья. На сцене под ваши бурные аплодисменты появляется Ольга Федянина. Давайте поаплодируем, танцуем и поем вместе. Балаларны өйрәтәбез 3 яшьтән 12 яшькә кадәр футболга. Кечкенә балалардан чемпионнар ясарга. 2018 елларга, 2024 елларга безнең Россия наконец-таки чемпион мира булды. С каждым годом аудитория растет, и вот в этом году у нас почти 10 тысяч. То есть для меня это большой уровень, большой прогресс. Я думаю, что будем расти и дальше, и, как знаете, может быть, миллион семей соберем.